Devam etəbiz. Həm ekranlar aldına Saratov өлкәсе Хвалынск шәһәрендә гомер кичерүче батыр егет Наил Рушан улы Бахтияровны чакырып алам. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гүзәл бәйрәме белән аны ихластан газиз әти-әнисе Рушан Равилевич һәм Асия Рәшитовна, абысы Раил, сеңлесе Руфина, әбисе Рәйсә, апалары Рауза, Равилә, абысы Мансур гаиләләре белән һәм барча туганнары да котлыйлар. Безнең улыбыз бик тәртипле бала булып үсте. Тырышып укыды, аннары ил алдында хәрби бурычын үтәп, намуслы килеш армия сафларында хезмәт итеп кайтты. Соңыннан үз көче белән югары белем алды. Хәзер улыбыз хөрмәт татып, үз алдына эшләп килә. Әйтергә кирәк, улыбыз бик тырыш, бер кайчан да каяндыр ярдәм көтеп, нигәдер ышанып тормый. Ул барында үз көче белән булдырырга өйрәнгән. Әле яшь булуына карамастан үзенең өен салып чыгарды. Без әти-әнисенә, абыйсына, сеңлесенә һәм барча якыннарына да һәр вакыт хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп яши. Без аңа карап сыкланабыз да, горурланабыз да, күзләр генә тимәсен балабыз дибез. Улыбыз чын күңелдән котлап сине, исәнлек, саулык, озын гомер, ылы таулардай бәхет, тирән диңгезләрдәй хыял, киң далалардай шатлыклар теләр идек. Балабыз, без сине яратып, сагынып, гел хөрмәт итеп калабыз. Тормышың уңып, эшләрең гел алга барсын. Киләчәктә ылы мәхәббәтеңне очратып, бәрәкәтле матур гаилә корып, күпләргә үрнәк итеп гомер кичерсә идең. Без сиңа ышанабыз, балам. Синең киләчәгең Алла бирсә, якты булыр. Улыбызның бигрәк матур килде бит туган көне. Гомер буе бары тыныч, тик имин уссын төне. Бүген синең туган көнең, шуңа котларга булдык. Бәйрәмең гүзәл тәменнән шатлык хисенә тулдык. Теләгебез сиңа бары исәнлек, саулык инде. Гомереңнең бигрәк матур яшьнәрдәй чагы килде. Шушы бөркеттәй вакытта очрат син мәхәббәтне. Татып безгә балакаем онык күрү бәхетне. Сиңа без нык ышанабыз, горурланып карыйбыз. Син барчакта авыр хәлгә Алла бирсә калмыйбыз. Котлы булсын туган көнең, кабул ит матур теләк. Алда яңгыраган җырыбыз сиңа булыр зур бүләк. Кадерле Наил Рушанович, ихластан бар теләкләрегезгә дә кушылабыз, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Шымыртай күзләрең исләремдә бүгендә Киләле каршыма елмаеп һәм гөлеп кулларыңны тотып Син тугашта балам, сине кулга алам Бар кайгылар очты җилләргә Беренче карашың һәм синең тавышың Очты җилләргә беренче карашың һәм синең тавышың
Birinchi qarashing hem sening tavışing Sihrledi ömürge Sen tuğaçta balam Seni kulga balam Var kaygılar Kıştı jilerge Birinchi qarashing hem sening tavışing Sihrledi ömürge Birinchi qarashing hem sening tavışing Sihrledi ömürge Наил Рушан улы Бахтияровны матур туган көне белән бүген шулай ук яңа Зимница авылыннан әбисе Разия Усмановна, апасы Рәхинә, Возрождение бистәсеннән абысы Ринат, тормыш иптәше Наилә, балалары Ринат, Розалия, Алсу һәм Марат. Электросталь шәһәреннән апасы Рәшидә Усмановна, балалары Шамил, тормыш иптәше Галя бала оныклары белән. Яңа Зимница авылыннан апалары Хадиша Усмановна һәм Расимә Усмановна гаиләләре белән котлыйлар. Әлеге теләкләргә шулай ук Сызрань, Тольятти, Иске Кулатка бистәләреннән барча туганнары да бик теләп кушылалар. Сөекле оныгым, кадерле энебез, бала чактан ук син бик эшчән, тырыш булып үстең. Мәрхүмә Рәшид бабаң белән торып синең тырышлыгыңа таң кала идек. Башлаган эшеңне ничек кенә авыр булмасын, һәр вакыт азагына кадәр җиткереп эшләдең. Без сине кадерле оныгыбыз итеп тә, картлыгыбызда ышанычлы терәк итеп тә күрдек. Бүген Аллага шөкер, син бар хыялларыбызны чынга ашырып яшисең. Гомердә дә йөзебезгә кызыллык китергәнең юк. Утырсаң теләсәң инде техника йөртә аласың, тотынсаң бар эшеңне дә эшлисең. Күзләр генә тимәсен балабыз. Ике дөнья бәхет сәгадәтен татып яшәргә язсын сиңа. Эшеңдә уңышлар телибез. Бар максатларыңа иреш улыбыз. Гомер кояшың бер кайчан да сүнмәсен. Бел, авыр чакларыңда да, шатлыклы мизгелләреңдә дә янәшәңдә ярдәм итәр өчен якыннарың бар. Безгә ешрак кунакка кайт. Без бит нык сагынабыз сиңа. Улыбыз бит каршы ала бик матур туган көнен. Безне олы бәхетебезгә дөньяга килгән көнен. Тормышы нык, якыннары үлеп аны ярата. Якыннары бәхетеннән бары шатлык тарата. Әти-әниең бәхетле, горурланып яшиләр. Начар сүз дә, начар күз дә синең якка бәрмиләр. Бәхет хөрмәткә төренеп, бик матур яшисең шул. Бәхетнең дә иң асылы улыбыз бары тик шул. Алда язсын каршыларга бик күп тагын бәйрәмнәр. Бездән кабул итеп ал син матур теләк бәйрәмнәр. Кадерле без, гомерләрең узсын матур җырлардай. Бәхетле бул, матур яшә, бар кеше сыкланырдай. Җыр сайладык бүләккә без, ышар дип өметләнеп. Җырлап биеп бәйрәм итик, туган көн гайрәтләнеп. Кадерле Наил Рушанович, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Язмыштан зарланабыз, уңышларны саный, ялгыштан акланабыз. Узагым берләп айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Узагым берләп айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Байлык дибез, хамман
бик кадерләп вакытны. Яши